TMTV. Hayırlı işler, esenler misiniz? Abiler, apalar, iniler, singiller, ebiler, babaylar, malaylar hem kızlar deyip esenler şigeli. Eğindi bugünkü şırlağı kitap şunun ayırışa da selamlap ötesekiyle bizning vatanımızını, ilimizni saklap duruşu, şik sağında duruşu yigitlerimizge selamlar jiberemiz. Hem şundan da vatanını saklavuşlar günü bilen tebriklep de ötesekiyle. Eğindi bizning yaş tamaşaçlarımızga, malaylarga, indi şundan da şın ir, şın yigit bulup ösüp vatanımızı saklap, ilimizi saklap yaşarga nasip olsun degen tilekte kalası kile. Bütün ümit yigitler sizde. Indi armiya saflarında bulmasa da bizden kelgen oyuncularımızı her daim matır ettirip jırmın ülkesinde sınap duruşu DJ'imiz DJ Ayonga da alkışlayın dostlar. In the mix. Görüp tarafışından da beyram üstüne beyram bulup bizden indi siz tanıp siz yaratıp bilgen oyuncu artistlarımız jıyıldı. Eyde güzel oyuncularımız bilen de tanışıp uzik. Bizden birinci oyuncumuz Nergiz Zinnatullin. Nergiz Zinnatullin Түбән районы Югары Шаллы авылында туып үскән. Өйләнгән, тормыш иптәше Зөлфия белән Нариман исемле ул үстерәләр. Җырчы кыш көне чаңгы шуарга, ә җәй көне скутер белән җилдертергә ярата. Хыялларының берсе Псай яки Питбуль кебек чит ил артистларының концертларында булып кайту. Характеры белән кызуканлы булса да, егет биеклектән курка. Тормыш девизы бер нигә карамыйча алга барырга. Армиядә хезмәт итмәгән. Nergiz dostum, indi bizim Tatmos TV kanalın qarab oturuşlarını vatanını saklauşlar günü bilen tebriklep gitu mümkünçiligi beremiz sana. Барлык TMTV караучы халыкны шундый бизур бәйрәм белән котлыйсы килә. Барыгызга да зур сәлам. Гаиләләрегез һәр вакытта тату булсын, илләребез тыныч булсын. Хәзерге вакытта безнең хезмәт итүче егетләрне шулай итеп котлыйсы килә. Гомер сандыгы бер качанда саекмасын. Ягымлы еллар белән бәхет, шатлык, игелеккә сез бик лаеклы. Киләсе көннәрдә сезгә бәхетләргә юлдаш булсын. Игелекле гомерегез гел шатлыклардан торсын. Бәйрәм белән Rahmet, Bixir rahmet. Şundan da beyram bilen barımızda da. Hem tanışabız ikinci oyuncumuz bilen Nurislam. Нурислам Питрәш районыннан бала чактан укытучы булырга теләгән егет. Педагогия институтының спорт факультетын тәмамлаган. Хәзер эшмәкәрлек белән шөгыльләнә. Иң зур хыялларының берсе сөйгән ярын табу. Уйламый эшләнгән гамәлләре. Бик тиз һәм еш гашыйк булу. Нурислам армиядә булган һәм армиядә хезмәт иткән көннәрен, ондагы дусларын әле дә сагынып искә ала. Nurislam abzey, sizin indi armiya saflarında bulganınızı biz bik yaxşı bilemiz. Менә şunun turunda bizning tamaşaçlarımızga da söylep ötsəgiz. Qayda buldunuz, ничәнче елны һәм кем булып хезмәт иттегез? Беренчедән армия сафларында хезмәт иткән ир-егетләрне бәйрәм белән тәбрик итәм, аларны хөрмәт итәм. Мин армия сафларында хезмәт иттем. Учебкада, беренчедән учебкада булдым, аннан соң парадта катнаштым учебка ахырыннан. Аннары инде бер частьтә, аның исемнәрен әйтергә ярамый, хезмәт иттем, Аллага тапшырып. Секрет Бәйрәм белән барыгызны да. Рәхмәт бик зур, рәхмәт. Шуннан да ул 25 ел бер кемгә дә әйткән дип кул куеп хезмәт иткән урын. Hem üçüncü oyuncumuzla tanışabız. Şulay uq Tatmos TV kanalının alıştırgısız şovumuz tapşırığını alıp barışı jırşı Damir Zinnatullin. Дамир Зиннатуллин татар эстрадасының яшь, талантлы егетләренең берсе. Кайбыш районы кече Кайбыш авылында туып үскән. Казан дәүләт аграр университетын тәмамлаган һәм Казан музыка көллиятендә белем ала. Әлегә өйләнмәгән, сөйгән яры юк. Дамирның зур хыялы мега популяр булу. Җырчы попугайлардан курка. Иң уйланмаган гамәле бер кыз белән уйламыйча очраша башлаган. Тормыш девизы барыбер булдырачакмын. Егет әлегә армиядә хезмәт итмәгән, ләкин хыялында var. Damir,
Синең кайда хезмәт итәсең килгән булыр иде, әгәр дә алай-булай хезмәт итәргә туры килгән булса. Сен миңа шундый теге компроматный сорау бирдең дөресен әйткәндә. Белмим, уйлаганым юк. Кая алалар, шунда барам. Мин бөтенләй бергә риза. Әле синең ничә яшь? ВДВга белмим. 27 тулмаганмы әле? 27 тулмаган әле. Менә безне карап отырган военкомнар булса рәхим итегез. Әле барасы килә ди шуңа күрә. Каршалыгыз Дамир Зиннатуллин. Һәм безнең 4нче уенчыбыз Татарстанның халык артисты Илсаф. Илсаф Татарстанның халык артисты. Өйләнгән 3 баласы бар. Илсаф җыр студиясендә эшли. Шаңга, волейбол кебек спорт төрләрен үз итә. Җырчының бар хыяллары да тормышка ашкан. Колхоз председателе булырга хыялланган җырчы инженер-механик һөнәренә укыган. Уйланмый кылган гамәлләре күп булды. Яхшы сыйфатларының берсе ярдәмчелек булса, начары оптимизм җитеп бетми. Хәрби диңгез флотында Камчаткада хезмәт иткән. Бүгенге көндә дә хезмәттәшләре белән аралашып тора. Шуннан да Илсаф абый, сезнең дә инде шулай ук хезмәт иткәннәрегезне беләбез. Менә сез 3 ел моряк, әйме? Хәрби диңгез флотында. Хәрби шунда диңгездә. Менә шунда хезмәт иткән хезмәттәшләрегез белән бүгенгесе көндә элемтәдә торасызмы? Аралашасызмы? Очрашабыз, чын күңелнән барлык хезмәт итүче һәм бүгенгесе көндә армия сафларында, диңгез флоты сафларында торучы хезмәттәшләре белән чын күңелдән тәбрик итәм. Күрешкәнегез бар? Уңышлар күрешәбез. Безнең битен ел саен традиция. Десантларда сез инде. Ул теге июль айының соңгы ялында үтә инде. Ул көнне беребез дә урамга чыкмый, идәгенә утырабыз. Без ул теге десантниклар кебегрәк түгел инде. Кайбер очракта фонтанда кыйну белән бетә инде. Бит моряклар нишләтәсең? Бик зур рәхмәт, таныштык, кемнәр икәнебезне белдек. Әйдәгез инде хәзер уенны да башлыйк әле дуслар. Birinci tur indi bizning ekran bilan bəyli. Ekranda hozir turli shaxslar, turli artistlarimiz, turli shundan shaxslar paydo bo'lacaq endi. Siz ularni tanisangiz, o'rindan qishqarasi tugil, motor itirib qo'lni ko'taramiz. Maktabdagi simon diri javobni aytabizda, unar bal olamiz. Shunda chiqqan shaxslarimizning ism, familiyasini aytasi tugil. Diri javobni, ism, familiyani men tanım ekan, sizga aytganimcha shul ballarni beramiz. Anglashildi? Jip-jengil joylaymi? Ekran ko'rsatali bizga birinchi shaxsimizni. Damir eng birinchi qo'l Damirdan bo'ldi. Ilsaf aba qo'lni ko'tarar kerak сразу-yami. Damir, Илсаф абыйга юл бирергә инде, конечно. Но ярар. Юк, ярар. Топ клип. Топ клип. Җырлау окей. Эссе. Топ клип белән бәйле. Алып бара иде уланда. Аннарысын эссе төркемендә иде. Җырлый иде уланда. Хәзер үзе генә. Аңладым инде. Айрат Ильясович бу. Тушыма. Айратка сәламнар җибәрик әле үзебезнең тапшырудан. 10 бал Дамир синеке. Егетләр шуннан да җитдирәк, тизрәк кайсыгыз беренче кулды күтәрә, шуннардан сорауны алабыз. Икенче шәхесебезгә дә күз салып узыйк әле. Илсаф абый. Илсаф абый әйдәгез сезгә бирәм юлны. Ну, күргән бар. Шибәр, белмим. Хатын кыз. Татар эстрадасы, урыс эстрадасы. Татар. Аңладып карыйбыз. Бу урыс эстрадасы. Монсын әйтергеме иреннәре. Әйт, ничек бар исемеңне әйтмә, аңлат. Иреннәре зур, күзләре. Күзләре дә Белмим, зур. болай аңлатып булмый. Иреннәре бар. Кинога. Әтисе актер, мыеклы һәр вакытта шәпә киеп йөри, монда Зенит дигән шарф. Боярскийның кызы Лиза Боярская, шулмы? Да, шул. Молодец, ондан синеке алайса. Менә бит, эшне җиңел әйттек тә куйдык. Карыйбыз 3нче шәхесебезгә. Илсаф абый булды беренче кулда бир. Бүгенге көндә популяр җырчы яшьләр арасында. Стадионнар җыенды соңгы елларда. Билгеле инде. Рифат Зарипов. Рифат Зарипов та туры кенә, ну бераз гына Аңладым Илсаф абый, аңладым. Элвин Грей, Разик Юльяшин, шулмы? дөрес. Менә бит, Элвин Грей, молодец. Дөрес. Һәм чираттагы шәхескә дә күз салып узыйк әле. Нәркис, беренче кул Нәркистән булды. Бу элегрәк без моны һәр
ял көнне, воскресенье көнне генә күрсәтәләр. Бу Disney канал, Disney төшергән мультфильмнан мультфильмнан. персонаж ул һәрвакытта очып йөри паласта. Ne, anladım indi kara. Маймылы бар, маймылы. İyi, anladım. Ne ol? Штаны киң инде, штаны Bilem киң. indi. Mene Aladin. Аладдин. Aladin. Kanun banlar kesinlikle. Nurislam biz bunu bilmiyoruz indi. Şirat tağısına göz salabız. Yağı tağın İlsaf abi birinci göterdin. Ay. Ай-яй. Rus estradasında da şulay yok hem olup barıcı Jırlıyım. türlü popüler topşurularda olup bara mesela Сергей Лазарев белән бәйле ул менә Исаф абый. beyliligi beyli sıngı var. Beyli de tübül bu ayın. Min olarına kadar bilmeyim degen. Lirik kudrevsim şul mu? Diriz. Mene da bir sin buluşmagan bolsan İlsaf abiga 10 bal üstelmedir yani. Malades. Бөләбез Rahmet. икегә. Ha? Min Икегә бөләбез ди Исаф абый әйтә. İkiге bölgenliğiniz bilgili. Olga Buzova bilan budadım. Bişer bal veremiz siz kaçlanmasanız ya mı? Ele ula etmese bulmaydır. Кирәкме юрый гына әйттем мин. Min biremensin sana. Şulay edip dostlar indi birinci turumuzni da yırıp çıktık. Koşamız Allah'a tapşırıp ikinci turga. Әміне ikinci tur bugün indi бигрәк тә кызык булырга ошап тора, чөнки катнашучыларыбыз да безнең артистлар, үзләренең җырлары туры килер микән үзләренә, юк микән? Менә ансын инде уен барышында белербез. Һәрберегезгә өчәр ки уйнатыла. Сезгә бары тик җырларны игътибар белән тыңлыйсы һәм кем башкарганын, нинди җыр икәнен тулы җавап әйтсәгез, 10 бал була шулай ук. Нәркис достым, синнән башлап җибәрәбез. Киттек. Тыңлыйбыз. Киттек. Көне битрам. Язлар килс. Эй, уйламай, дулыйда дулый буран Илдар Ахметов. Молодец! Буранга уралып жыры белән Илдар Рахматов. Дулый да дулый. Буран. Буранга уралып язларны көтеп торам. Bugünkü kenge doğru gideyin. Килергә уйламый. Дулый да дулый буран. Молодцы, әфәрин. Тыңлыйбыз икенче җырны. Бу туган җиргә дигән сүзләр бар. Лилия Хайруллина. Дөрес, Лилия Хайруллина җырның исеме? Туган җиргә. Мин дә шулар нәселеннән дип, нинди нәселдән? Кышлар нәселеннән. Кышлар нәселеннән, во. Кышлар нәселеннән, Нәселеннән. мин дә кышлар нәселеннән. Шуннан да Лилия Хайруллина, җырлыйбыз бергәләп. Kuşlar nesilinden aşkınım tuğan ilge Sihri tatlı kışı bulunan Sihri tuğan jirge Шуннан да Лилия Хайруллина, мин дә кышлар нәселеннән дигән җыр белән. Өченчесенә дә дөрес җавап бирсәң, синдә 30 балл була. Ага. Бу җырны төрле кеше җырлый, Кем Шулай да. конкретно кем җырлый икәнен әйтә алмыйм. Бер нигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Җырның исеме? Яратыгыз. Дөрес, яратыгыз кем башкаручыннан да инде бик күп артистлар башкара, әмма дә ләкин Венера Ахатовна җырлый. Яратыгыз. Всё, менә. Бергәләп җырлыйбыз. Яратыгыз. Туган җирегезне. Яратыгыз. Туган җирегезне. Бер нигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Менә бит. Мәхәббәтсез чыннан да яшәү ярамый, дуслар. Яратып, яратылып, сөеп яшәргә язсын һәрберебезгә дә.
Рәхмәт әйтәбез Нәркәс сиңа, күчәбез Нур Исламова синең янга. Кәефләр ничек? Может, мине узып кына китербез. Алай узып кына китеп Алай булмый. булгач, Илхам Шакиров репертуарыннан бер нәрсә бирик шуннан. Менә кем репертуарынан туры килә инде, белгәннәренә беләбез диярсез, белмәгәннәренә калып торыр. Тыңлыйбыз. Илсаф абый белә моны. Ага. Җип җиңел бит инде. Җавап Белмим. Ни кызганыч, Нурислам абый, белмәгәннәргә менә аюн шундый сигнал пипелдә үк куя. Менә тыңлап карыйк әле, бәлки исегезгә төшәр. Баргалып каллар бүләк иттең шәшәкле язда. Йөрәгем Хисләрдән ташый теренеп назга. үзләреңне сөеп багам төшкерсез Алла. Рәгъдәләр чынлыгына Шахид алкалар. Алсу Әбелханова Минем өчен авыр җыр булган. паралкалар дигән җыр белән булды. Менә икенчесе сезнең өчен җиңел булыр. Менә күптән түгел генә әле ул спорт сараенда үзенең юбилеенда билгеләп үтте. Зәйнәп Фәрхетдинова. Но, Зәйнәп Фәрхетдинова. Шумар җыры. Шул инде әлбәттә. Шуны белмичә тора. Бергәләп җырлыйбыз. Карашыма синең кара күзләрең исеңдә салалар шул кочаклар Үләрең, кочаклап үбүләрең дигән матур җыр. Хей дип тә куясы килә дип Илсаф абый әйтә. Шуннан да. Әйе, тыңларга кирәк, белергә кирәк. Шуннан да яшьләрне дә, олларны да, урта буыны да менә бу буын кайсысына керә икән. Ишенчесен тыңлыйбыз. Премьерлар дәрәҗәгә җитеп утыра. Никләргә килде бик? Бу кадәр икәнен белгән булсам, рәсмәк. Нурислам абый. Белмим, белмим. Ну синең белмәгәнең аларга рәхәт инде. Беләм, Шатланып аларга рәхәт. утыралар. Алар җиңсен, мин риза. Шулай, Гүзәл Әхмәтова юрамагыз кәккүкләр дигән җыр. Аюн куй әле, җырлый. Hey, кәккүкләр санамагыз безнең калган гомерне. Ашыктырмагыз көннәрне, әрәмәтмәгез күңелне. Шулай итеп, дуслар, җырлау китапшыруын дәвам итәбез. Һәм инде без Дамир дус янына киләбез. Дамир инде хәминнән куркып кына карап тора, тагын инде сорау бирер микән инде бу дип. Син инде Мин әзер инде синең сорауларыңа. Кайнысың, бөтен җырчы белән аралашып торасың, аларның нәрсә җырлаганнарын иң әйбәте монда син генә белергә мөмкинсең. Шуңа күрә Алдагы ике катнашучыларны тыңлагач әле бераз шикләнә башладым. Шуңа күрә шикләнмәдәм. беренче сорауга карап авыр җырлар әзерләгәнсеңдер әле. Юк, тыңла Дамир, беренчесенә тыңлыйбыз. Гүзәл Уразова, Дөрес. бәпкә үлән. Әйе. Син кайтмагач үскән бәпкә үләнмесең? Әйе. Син без кайтмагач үскән бәпкә үлән. Әниләр турында инде бу. Әниләр турында. Минемчә, Әниләргә нәрсә телибез? бәхет, Билгеле. исәнлек, саулык. Әйе. Сау сәламәт бул, әнием. Әйе. Озын гомер сиңа әниләр. Әниләрбез. Әҗернең исеме? Озак яшәгез, әнкәйләр. Дөрес. Озак яшәгез. Рәхмәт. Бергәләшеп җырлыйбыз. Озак яшәтик әнкәйләрне дигән җыр белән. Гүзәл Уразова. Ишек алдың синең яшел келәм. Без булмагач үскән бәпкә үлән. Мәрхәмәтле синең
izgi saf күңелең ызак яшәгәй шатлык белән. Шуннан да әниләр, озын-озак яшәгез, безне сөендереп, шатландырып, безгә кирәк булып, терәк булып, без сезне шатландырып кына торабыз, Алла бирсә. Шулай бит, Дамир? Амин, шулай булсын. Икенчесен дә тыңлыйбыз. Минем әниемнең яраткан җырчысы ул Зөфәр Хайретдинов иҗат иткән җыр Биләшләрем. Биләшләрем. Аны Алсу Хисамиева да җырлады. Ул гына җырладымы икән, белмим. Ул гына да җырлады. Зөфәр абый үзе дә җырлаган иде. Әйе, әлбәттә. Дөрес җавап, дөрес Зөфәр. Миләшләрем. Менә шуны җырлап та бирәле. Әниеңә үзең әйдә, киттек. Миләшләрем, миләшләрем, сез минем сердәшләрем. Йөрәктәге сагышларда түгелә күз яшьләрем. Миләшләрем. Булат китте монда, Булат җиңел җырлар, җиңел кораллар бирелә монда. Бер әй бердә алдан сөйләшенмәгән мин. Алдан сөйләшеп куйган. Җавит абый әйтмешли, бернинди шухыр-мохыр юк монда. Бөтенесе дә честно дөрес бара. Дамир чираттагы 3-нчесен тыңлыйк әле, монда синең белән миңа бәйләнә башладылар. Бу Ләйсән Гимаевның иң беренче җыры, таныткан җыры. Син каян беләсең инде беренче җыр икәнен? Ул җыр белән мин аны белә башладым. Син беләсең. Әйе. Синең өчен беренче. Мин белгәч башкалар да белгән кебек булды. Ләйсән Гимаева, Әйе. яшьлегем шишмәләре. Түгел шул. Дип әйтмим, дөрес җавап. Яшьлегем шишмәләре, бергәләп җырлыйбыз. Яшьлегем шишмәләре, йөрәктә Авылдарында, авылда гармун телләрендә, калыр ул югалмас шишмәләр. Калыр ул югалмас шишмәләр. Дамир, афәрин, молодец. Барсына да дөрес тулы җаваплар бирдең. Илсаф абый, Әйе. кәефләр ничек? Аллага шөкер. Бәли тагын да җиңелрәк торайым. Әлбәттә, тыңлыйбыз. Буламмысың? Буламысың, әйе, буламысың. Синнән башка. Илмира Нагимова да? Пресс Илмира Нагимова, буламысың. Менә бит. Эх, Нур Ислам абый шатлана синең өчен. Җырлыйбыз бергәләп. Синнән башка яшәп, нигә әле нигә сорамыйсың? Сөю белән тулы йөрәгемә бүтән берәү хәзер сыямысың? Синнән башка яшәп буламысың? Аха. Бигрәк талантлы яшьләребез бар икән, менә тыңлап торам да. Әлбәттә, әлбәттә, Илсаф абый. Тыңлыйбыз икенче җырны. Шушы көннәрдә генә 60 яшьлек юбилеен үткәргән легендар композиторыбыз Фирза Мортазин җыры. Кайда син ярым, кайда син талым? Кайын бергәләп җырлыйбыз. Кайда син ярым, син бу мин сары яфрагым. Кайтым әйләнеп, ширәмгә ятып, нишлим соң, нишлим сыңлам. Шәп, молодец кеше. Рәхмәт! Фирза абый үзенчә. Рәхмәт, молодец! Унбас илекә. Өченчесен тыңлыйбыз, киттек, дальше.
легендар җырыбыз инде. Картаямын исең йөрәк. Ну, иң беренче җырлаучына Әлфия ападыр инде. Шул. Әлфия апа Абзалова. Дөрес. Әйдәгез әле бергәләшеп Әлфия апаның шушы җырын җырлап, анарга дога булып барып ирешсен шушы җырлаган җырларыбыз. Картаямын исең йөрәк. Маңлайлар сырланса, үтте яшьлек юлләре, җырларда җырланса. Бик зур рәхмәт. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Шуннан да дөрес тулы җаваплар да алдык. Тулып бетмәгән җаваплар да булды. Нишәтәсең? Бихисап. Берсенә дә берегезгә дә үпкәләр урыныбыз юк. Барыгызга да рәхмәт әйтеп, күчәбез 3нче турга. Егетләр, бездә 3нче тур. 3нче турда инде без янәдән экранга әйләнеп кайтабыз. Бу юлы экранны сез дә, мин дә күрәм. Экранда төрле башваткычлар, ребуслар, рәсемнәр пәйда була. Шушы рәсемнәргә карап, нәрсә әйтергә тели икән, шунда яшеренгән сүзне табарга кирәк. Әмма дә ләкин уйлар өчен ни бары 30 гына секунд. Шушы 30 секунд эчендә сез тиз генә кулны күтәреп, урыннан кычкырмыйча дөрес җавапны әйтсәгез, шулай ук 10 балл өстәлә сезгә. Җип-җиңел, җайлы. Әйме, мин сезгә экран күренсен өчен әз генә мондарак әйтәм. Хәзер сезнең логикагызны тикшерәбез. Экранда барлыкка киләчәк 3 сурәтне нәрсә берләштерә икән? Ачыкларга кирәк. Карыйбыз. Нәркис, беренче кул сездән. 30 секунд давай. Буларны берләштерә Сарык. Сарык. Юк, сарык түгел. Нурислам, әйдә. Рифат, Исафов. жын Жын икәне. Йо, менә монсы аңлап бетереп булмый кырыйдан. Нәрсә ул? Ферма. Монсы. Вакыт чыкты, шуннан да вакыт бетте. Дөрес җавап булмады. Сарык дип кайсыгыз әйткән әле? Дөрес түгел. Бәйләү. Бәйләү дигән җавап булды. Шуннан да икенче бирем нәкъ шундый ук. Сурәтләрне нәрсә берләштерә икән? Карыйбыз. Дамир, беренче кул синнән булды. Грузия. Дөрес, Грузия 10 балны алды. Өченче сорау астында танылган клиптан кадр яшерелгән. Сезгә җырның исемен һәм башкаручысын гына әйтергә кирәк. Карыйбыз экранга һәм кул күтәрәбез. Нәркис, беренче кул синнән. Салават Минниханов гүзәлем. Дөресме? Дөрес, җырның исеме? Кем белә җырның исемен? Кил. Ансат түгелде бу инде. Яңа клип бар. Дамир әйт. Юк. Илсаф абый әйт, җырның исеме? Салават Минниханов һәм гүзәл. Ай. Ай. Ул җыр түгел. Ой, җыр түгел. Беләйме? Тагын вакыт чыкты. Нәркис, Салават һәм гүзәлем дип әйткәнең өчен ансы өчен 5 балны бирәбез. Җырның Сиңа гына, сиңа гына. Каян белдең сине? Укый беләсең икән. Сиңа гына дигән җыр иде. 4нче сорау. 3 сурәт. Аларны нәрсә берләштерә икәнен җавап сездән. Дамир. Апа. Кояш, елмаю, сары төс. Кәеф. Ай, кәеф. Кәеф, дөресме? Мин беренче кул күтәрдем. Юк, кәеф түгел, тагын. Кояш, смайл, елмаю. Бәхет, шатлык. Молодец! Бәхет. Атака. Ну, бәхет. Кәеф. Почти. Миңа бәлки җавап бирмәскәдер, алайса инде анда Нурислам абый миңа карап тора. Нурислам абыем Сөйләшенгәнде. Беренче җавап. Нурислам абыйың хәтта уйламый да, микрофоны да юк, кирәкми дә, кайчан җырлыйм икән дип кенә утыра ул. Минем микрофонга булса да әйт әле. Яхшы кадәр рәхәт монда карап утыру әйтә. Карап утыр. Рәхмәт. Ярый, кемнәрдер телевизор аша карап утыра, кемнәрдер килеп карап утыра. Рәхәт бит инде әймәк. Ярар, бик зур рәхмәт. Соңгы 5нче сорау. Шулай ук сурәтләрне нәрсә берләштерә икән? Табарга кирәк. Карыйбыз. Мин. Илсаф абый, Шәй. әйт әле, әйт. Кофе. Хоть булсын дөрес әйт инде, пожалуйста. Чәй. Молодец, чәй. Исаф абый беренче рәйдә. Беренче Илсаф абый әйткән иде. Бәйрәм кызганнан кыза, бездә шундый күңелле. Хәзер инде без 4нче турга күчәбез. 4нче тур, дуслар. Сезнең өчен генә түгел, хәтта Нурислам абый өчен дә иң көтеп алган турларның берсе бу. Шуннан да үзебезнең идән әзерләп килгән, яратып башкара торган җырларыбызны
Безне карап утырган тамашачыларыбызга бәйрәм йөзеннән бүләк итеп җырлана торган җырлар. Һәм беренчеләрдән булып, шушы 4нче турда инде Нәркис дустым, ачулансаң да, ачуланмасаң да, сине чакырып чыгарыйк әле. Bulutlarga taşılap gitem, jirge kaldırıp gitem, taşılap gitem. Bulutlarga taşılap gitem, şol jirge kaldırıp gitem, taşılap gitem. Gelirken İsken jileler İsemene Durgay yazıp ötken Gelirken İsken jileler İsemene Durgay yazıp ötken Şilterli kul yavukların Şilterlerin kimler şiken Gitem Taşlap gitem Şilterli kul yavukların Şilterlerin kimler şiken Gitem Taşlap gitem Gelirken İsken jileler İsemene Durgay yazıp ötken Gelirken İsken jileler İsemene Durgay yazıp ötken Jarlanası jarımın Sözleri eytele bitken Gitem Taşlap gitem Jarlanası jarımın Sözleri eytele bitken Gitem Taşlap gitem Digirken Yılmayuan Göz karашın Janıga uyalım ötken Digirken Yılmayuan Göz karашın Janıga uyalım ötken Yılmayuan Gitmişsen ilekten Sinnatullen, rahmat dostum, bek zor rahmat. Keyiflerini ko'tarib jiberding hali sen. Herkes malades, malades. Aferin deb aytasa kelar shunday dafli matajlar bilan keyiflerini ko'tarib jiberding. Nur üstüne nur istedin. Emine karaoke aparatının balları nur ister miken o'zingga? Qarayg hali. 87 bal. Evet, 87 bal. Aha. Nur İslam abi. Şıkara. Yaşlık zaman yar su kisler yarak Ağalarda yıllar
yanılan Kıyalutlarına tapınan Zenger kölümek giyen Zenger güller siyen Zenger gözle kızını sağınan Duygularım aşa, yıllık hisler taşa Eytilmegen eytir sözüm var Tövgüm mehabetim, saflık bilen bütün Jırlarımda yaşı tövgü yar Ütkenlerde kalgan, sünmesi için yanıgan Kıyalutlarına tapınan Zenger kölümek giyen, zenger güller sigen Zenger güzeli kızını sağınan Ütkenlerde kalgan, sünmesi için yanıgan Kıyalutlarına tapınan Zenger kölümek giyen, zenger güller sigen Zenger güzeli kızını sağınan Ütkenlerde kalan sünmesi için yanılan Kıyalutlarına tapınam Zenger kölümek giyen Zenger güller sigen Zenger güzeli kızını sağınam Ütkenlerde kalan sünmesi için yanılan Kıyalutlarına tapınam Zenger kölümek giyen Zenger güller sigen Zenger güzeli kızını sağınam Zenger kölümek giyen Zenger güller sigen Zenger güzeli kızını sağınam Zenger güzeli kızını sağınam Zenger güzeli kızını sağınam La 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 Sağınan Oh, Nurislam abay. Bu zenger gözlü kız üzerine ötken akırı. Rahmet, otur hele, otur hele. Şundan da, oh, şimdi zenger gözlü kızlar. Zenger güller yaratkan. Mine, şu motor jırga, indi bu jır, şundan da barımızın da көңілләріне kirip urnaşkan jırlarımızın birisi. Indi motor ittir başkargan sizge bik zor rahmet. Alaygına da tөгül bizden karaoke aparatının üst rahmeti var. 84 bal. 84 kilo bal birip jiberemiz şundan da zenger gözlü kızlar için. Məhəbbətlərimiz her vakitte bulup dursun, balkıp dursun, yanıp dursun. Efirde jırlау kitapşırığı biz devam etemiz. Hem indi Damir Duz. Seni de şakırıp çıkarıyık hele. Başam işegimne şakısa nazlı jiller Ayrılmasak iyiydi birde şatlanıp bütün günler Sindip yaşım bu dünyada Sindip uzak her günüm Yok bit benim senden başka bir kimim Sindip yaşım bu dünyada Sindip uzak her günüm Yok bit benim senden
senden başka bir kimin? Appak şeşek getirilip sindip gile yazlarım. Yanlarımda sin bulganda tınış benim canlarım. Sindip yaşım bu dünyada, sindip uzak her günüm. Yok bit benim senden başka bir kimim. Sindip yaşım bu dünyada, sindip uzak her günüm. Yok bit benim senden başka bir kimim. Appak şeşek getirilip sindip dile yazlarım. Yanlarımda sin bulganda tınış benim canlarım. Sindip yaşım bu dünyada, sindip uzak her günüm. Yok bit benim senden başka bir kimim. Sindip yaşım bu dünyada, sindip uzak her günüm. Yok bit benim senden başka bir kimim. Yok bit benim senden başka bir kimim. Yok bit benim senden başka bir kimim. Rahmet bizdir. Damir Zinnatullin. Damir rahmet bek zor. Aferin. Bek zor. Ballarını karıyoruz da. Eyde basıp qarı gəli. Sen bastan Eydeyiz. keliş qaralı ballarını. Neşe bal bular mı ki? Otururgan mı bastırgan mı? Necek? Oturga da yarı, basırga da yarı. Ay rahmet. 85 bal. Bir balga artık gitken. Bir balga artık gitken beyt ha. Otururga bulgan akırsı. Biraz tam bir balını kuşkan bulurlar edi. Belki şulaydır. Men indi bu orunda 4-cü oyunçumuz Şığız deb aytib tura olmayım. Uzun sözün qısqası sahnemiz türünde Tataristan'ın xalq artisti İlsaf. İlsaf abi, nindi jir bizga bo'lak aytasan? Әллә нәрсә зак уйлап тормадым инде. 23 февраль ире егетләр кебегрәк бәйрәм шулай бит инде ватанны саклаучылар. Берсе кояш, берсе ай. Ай. Игезәкләр җыры. Давай Ilsaf abi. Kıyaş bersan etisine en iyisine berse kıyaş bersan ilk günde iki laşın bular bu iki malay bir dişikte iki sabit berse kıyaş berse ay ilk günde iki laşın bu iki malay bir bişikte iki sabit birisi kıyaş birisi var. İki şatlık bulup tuğdu bir yola iki malay darmaş gügünde bağlıgan birisi kıyaş birisi ay darmaş gügünde bağlıgan birisi kıyaş birisi ay ilk günde iki laşın bular bu iki malay bir bişikte iki sabit birisi
birisi kıyaş, birisi ay. İlk günde iki laşın bular bu iki malay. Bir bişikte iki sabıy, birisi kıyaş, birisi ay. Aşıp yımğalara üzer bu iki malay. Birisi matur, birisi batır, birisi kıyaş, birisi ay. Birisi matur, birisi batır, birisi kıyaş, birisi ay. İlk günde iki laşın bular bu iki malay. Bir bişikte iki sabıy, birisi kıyaş, birisi ay. İlk günde iki laşın bular bu iki malay. Bir bişikte iki sabıy, birisi kıyaş, birisi ay. Bir bişikte iki sabıy, birisi kıyaş, birisi ay. Birisi kıyaş, birisi ay. Birisi kıyaş, birisi ay. Татарстанның халық артисті Ильсов. Ильсов абай, бек зор рахмет сізге. Рахим етіп, барып отырығыз әлі. Не үшін отырығыз дейм? Міне біздің караоке аппараты қоясы балалардан башларығыз әйленіп кетіп, йығылып кетмесін үшін. Шуңа көре қараймыз иқтибар экранға. 150 бал. Деп тұрам. 96 бал. Әлі біздің караоке аппараты 95-тен арттырған үйгейі. Ильсов абай шыннан да халық артисті деген исем бек дұрыс. Караоке аппарат Караоке аппараты екен. дұрыс екен әйі. Шыннан да. Шайырлар, мен бек зор рахмет. Шыннан да ойында қатнашқанларыңыз үшін, болғанларыңыз үшін, келгеніңіз үшін, біздің білен бірге бәйрәм күніне жырлашып, көңіл ашып, тамашашыларыбыздың көңілләрін көргеніңіз үшін барығызға да рахмет етеміз. Сізге де рахмет етеміз біздің білен болғаныңыз үшін. Міне қазір ең ауыр, ең жауаплы минутқа келіп жеттік. Міне 4 ойынға да нәтиже ясап, қайсыбыздың нешенші орын яулағанын әйтір мезгілләр жетті. Енді міне қазір мен сізге сіздің жиған балларыңызды санайым. 4-ші орыннан башларбыз. 4-ші орынны яулады. Нұрислам абай, рахмет шығынбас. Бір-бірсіне көрсетіп тұралар. Хәмінде 3-ші орын 137 бал иесі біздің Нәркис. Нәркис Мұрат шығынбас шылайыр. Міне қазір қайсыңыз бірінші, қайсыңыз екіншіде қалды екен. Bir gine bal Хәлитті достар, bir gine bal. Енді екінші орынны 150 bal білән біздің яулады Дамир Мұрат. Дамир екінші орын, бірінші орын 151 bal білән Ильса. Бек зор рахмет барығызға да, жігіттер шыннан да шошы матур кеште біздің білен бірге болғаныңыз үшін, бізде жырлағаныңыз үшін, қатнашқаныңыз үшін 4-ші, 3-ші, 2-ші орын яулаған ойыншыларыбызға Йылдыз Мұхамеджанова исемінен махсус сертификатлар білән бүләкләп узабыз сізні. Что такое авторское ателье Йылдыз Мухамедзяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность. Персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Йылдыз Мухамедзяновой. Улица Ахунова, дом 20. Хәминде бірінші орын алған біздің Ильсов абайға махсус Татмустовы каналынан шошындай сертификат береміз. Ильсов абай, қара, бұл сиңа қолыңа тұт. Олай ғана да түгіл, әлі біздің қарап отырған тамашашыларыбызға бір-екі кәлиме сөзді әйтіп кете аласың. Микрофон Шын көңілден саулық, сәлемәтлік, тауан бірқат ватанны сақлаушылар күні біле барлық иратларны, һәм шулай ватан сафында тұрышы хезмәткәрләрне чын күңелдән бәйрәм белән тәбрик итәм. Исәнлек, саулык, бәхет, шатлык,
Tüm TV kanalında qabat tağın şatlıklı uçrashuvlar ketsin bizni. Rahmet bek zor. Рәхмәтегезгә рәхмәт, чыннан да матур иттереп яшик, уйнап яшик, көлеп яшик, җырлап яшик. Әгәр инде сезнең дә безнең белән шул бинада, шул сәхнәдә үзегезне сынап карыйсыгыз килсә, рәхим итегез. Аның өчен нибары безнең электрон адреска үзегезнең җырларыгызны, видеоларыгызны, фотоларыгызны гына юлларга кирәк. Монда килсәгез, бергәләшеп, ял итеп күңелләшәчәкбез. Рәхим итегез. Әмин йөриш шул сорауны әйттерәм кабат-кабат. Яратасыңмы